Үземнең тун сату турында игъланымны куйдым. Сату алу сайтына қойылған шул білдіруден соң Лейла Вәлиеваның телефоны шалтырый. Тунны сатып алырга теләк білдірәләр. Акчасын картага күчерәбез дип номерын сорыйлар. Карта номерына кадәр әйттем. Әле алай гына да түгел. Картаның артында 3 номер була бит инде. Аны бит инде әйтмәскә кушалар. Мин аны да әйттем. Ondan соң телефон номерына код килә диделәр. Шул кодны мин аларга әйтергә тиеш идем. Анысын да әйттем. Озак та үтми Лейләнең банк картасындагы акчасыннан җилләр исә. Бу ысул МВД статистикасы буенча иң популяр икенче алдау схемасы булып тора. Беренчесе банк хезмәткәре булып шалтырату. Кырыйдан караганда әлеге сөйләшү телефоннан гадәти аралашу кебек күренә. Башта сезгә үзен банк хезмәткәре дип таныштырып шалтыраталар. Из какого банка? Аның мошенник икәнен күрсәтүче төп билге ул сезнең банк картагызның алгы һәм арткы ягындагы соннарын сораячак. 4, 5. Нәкъ менә шул вакытта сөйләшүне өзергә кирәк. И сказали, что в данное время на... Миңа шалтыраттылар да исем фамилия белән атап, сезнең исемгә хәзер кредит алалар. Раслыйсызмы моны дип сорадылар. Мин гипнозланган кебек bütün сорауларына җавап бирдем. Кабинетка хезмәттәшем кирип кенә мине саклап калды. Акча алырга өлгермәделәр. Татарстан халкы үз теләге белән миллионлаган сум акчасын мошенниклар кесәсенә күчергән инде. Есть преступления, связанные со звонками якобы сотрудников банка. Банк хезмәткәре буларак шалтыратулар акча урлау очракларында 40% тәшкил итә. Банк һәм кәрәзле телефон оешмалары клиентлар базасы урланган дип хәбәр иткәннән соң, хәзер җинаятьчеләр кулында шәхси мәгълүматлар күп. Мондый очракта нишләргә соң? Не забывать об элементарных правилах цифровой гигиены. Халык гади кагыйдәләр турында унутмасын иде. СМС әйтеп бер генә тапкыр килә торган парольне беркемгә дә әйтергә ярамый. Аның саннарын бары тик мошенниклар гына сорый ала. Паникага бирелмәскә, шалтыратучы әйткән таләпләрне үтәмәскә кирәк. Әмма тормыш күрсәткәнчә бу гына ярдәм итми. Сөйләшкәндә кеше үзен гипнозланган кебек хис итә. Шуңа иң яхшысы сөйләшүне туктатып, банкның рәсми телефонына шалтыратырга кушалар. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.